профсоюз оешмаларына ярдәм сорап мөрәҗәгать итүчеләр әз түгел. Мөрәҗәгатләр нигездә санаторий курортларга юлламалар һәм кире кайтару шарты белән процентсыз акча средстволары алу, төрле чаралар үткәрү белән бәйле. Кергән мөрәҗәгатләр һәм гаризалар беренчел профсоюз оешмалары бүлекләре һәм профсоюз активистлары белән берлектә карала. Коллектив он один и он един, и в нем участники должны работать по единым коллективным правилам. И наша с вами задача донести до каждого работника вот это важное правило. То, что мы в коллективе должны быть все одинаковые. Ольга Анатольевна профсоюз оешмаларының 2022 елдагы эшенә йомгак ясады, үсеш планнары һәм максатлар белән уртаклашты. Профсоюз тарафыннан оештырылган грант ярдәмнәре, конкурслар, дәүләт учрежденияләре хезмәткәрләренең һәм аларның гаилә әгъзаларының шифаханә курортларда дәвалану мөмкинлеге турында да сөйләде. Профсоюзның эшчәнлеге оешмаларга һәр кешегә дә кирәк дип саныйм. Бик күп ташламалардан, льготлардан уңышлы файдаланып була. Җәмәгать оешмаларының төп функциясе ул шушы халкыбызның мәнфәгатьләрен кайгырту. Оешма предприятие җитәкчеләре игътибар итә алмаганы, я булмаса вакыт җитмәгән, я булмаса шушы коллективта булган шушы халык мәнфәгатен күтәрү, тәкъдимнәр кертү, яхшырту өчен менә бу җәмәгать оешмалары бик зур роль уйный. Ольга Калашникова районның профсоюз активының эшен югары бәяләде. Киңәшмә профсоюз хәрәкәте активистларына бүләкләр тапшыру белән төгәлләнде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.